Башкортостандагы кино китабының авторлары Ратмир менән Рәшид Янгировтар республикала кино сәнгатенең таралуы, халык өсөн танһык күңел асу һәм тәрбия, белем арттыру сараһы булуын тасвирлай. Марсель Котлыгалләмовтың «Тылсымны нур» китабы Башкортостан киностудияһы тарихына һәм эшмәкәрлегенә байкау. Башкортостан тамашасыһына үтә таныш һәм якын бер агым, башкорт теленә тәрҗемә ителгән нәфис һәм документаль фильмдар хакында 2 китапта ла бер кәлимә һүз юк. Тап улар 50 елга якын иң төпкөл авылдарда ла кадерле кунак булган. Елына 15-20 фильм башкорт теленә аударылып экранга сыга. Һәр дубляж, ягъни тәрҗемә тамамлангас, радио аша игълан ителә, халык белеп тора, көтүп ала. Дубляжның идеясы ул тарих буенча вроде бы 46 елдан идет. Оны Зариф Каримов әйтәйде. Зариф Шарипович Каримов, актер. Ул с первого дня был администратором. До конца дубляжа. Үлгәнсе. Был до конца. Бессменным. Все через его руки прошли. Лекманда люди приезжали. Приезжали москвичи, приезжали свердловчане. Здесь очень большие режиссеры приезжали. Здесь Калитиевский приезжал. Это мощнейшие режиссеры, который Гамлета переводил в стихах. Это очень мощный режиссер. Калмагыз. Василий Никифоровичты күрергә мөмкинме? Мөмкин. Вася! Неме онда? Үтегез. Рәхмәт. Я, тыңлайым. Һаумы, Вася? Һаумы. Һин нимә танымайһың әллә? Һин мәллә бул Ваня? Кара һин уны. Бул бит Ваня Дронов. Минең дус бергә угыштык. Бул минең Клава. Фильмдың дубле, уның икенче телдә яңгырауы. Актер һөйләшкәндә иреннәренең кыбырдавы экрандагы һүрәткә тап килә. Образның характеры, телмәр, тавыш интонацияһы дубляжда тулыһынча сагылырга тиеш. Советтар Союзындагы күп милләтләр үз телләрендә дубль фильмдар караны. 1947 елда башкортса телгә килгән беренче фильмдар авыл укытучысы Чапаев, эскадра һәлакәте һәм башкалар булды. Малай әйтерһең минеке түгел. Эште яратмай. Эсә. Бер горурлыгы юк. Кызым минең шәфкатьле, акыллы, ягымлы. Тик бер адам тормышын бозды. Хәзер бер нәмәгә лә ышанмай. Яратып мәллә көсләшепме? Яны менән уга бирелгән. Ул изеп бетергән. Демәк, икәнен һәлак иткән. Шулай булган шул. Начал я дубляж с того, что случайно, совершенно случайно, вдруг за мной пришли. На чё? Искали меня на телевидении. Я на телевидении год работал. Начальником цеха. Телекинопроизводства. Вот новый цех-то я строил. В общем, начинал я строить на телевидении. Вот. Меня пришли за мной с киностудии, с Казанской, что, говорит, нету здесь звукооператора. Вот можешь ли ты? Я говорю, надо посмотреть, что, чего. Шел, посмотрел, у них узкая аппаратура, МАГ-8. Начали работать. Вот я сделал первый фильм «Посол Советского Союза». Красивый фильм. И вот за этот фильм, представляете, за этот фильм уже была награда за первый фильм. Тогда кинопрокат не принимал фильмы, а принимал директор там и комиссия. И вот, значит, когда директор посмотрел фильм, говорит, вот это я вижу, говорит, фильм. Вот, говорит, король идет оттуда, говорит, его слышу, он там. И приближается. Это художественный фильм, говорит, сразу видно.
А все остальные говорят, вы делаете документальный фильм. Говорят, у вас, говорит, все говорят близко к микрофону. В общем, вот так вот. Уже первый фильм был. Ну, пошло. 1962 елдан баш кино дубляж үшін Акмир Нуриддинов, Вали Галимов, Нәжибәк Хафизовтар дәвам итә. Иң тәҗрибәле тәрҗемәселәр Хаким Гиләжев, Фәрид Исәнголов, Риф Мифтахов, Рәшид Солтангәрәев һәм башкалар эшләй. Редакторлар Нәҗибәк Хафизов, Раил Байбулатов, дубльгә телмәр халыслар Фаиз Вахитов, Әхтәм Абушахманов, Риф Мифтахов була. Шулай да фильм тәрҗемә иткәндә иң яуаплы кеше режиссер. Акмир Хисам улы Нуриддинов итәкчелегендә 34 ел дәвамында 600-дән ашу фильм башкортса һөйләшә башлай. Үҙенсә ул катмарлы эш. Бына әйтәйек, безнең студия була торгайны. Үкенечкә каршы хәзер уны алдылар инде бездән. Менә шул бүлмәлә артистлар йыелып, уның бына шул башкортсага әйләндерү бүлмәһендә эш башлана. Әйтәйек, экранга бернисә минутка фильм бара сыга. Шуннан һуң туктала яңынан әйләнә. Ошо вакытта инде режиссер карап, теге яки бер артистка ашыгаһың, яһин артта калаһың, дип төрле искәрмәләр яһай. Артистта ризаһызлыкка сакта белдерә. Дисектер тавыш тупасрак сыкты, яңынан язайык ди. Менә шулай озак кына мәшәкатьләндергәндән һуң экранда запись дигән язма башлана, шуннан һуң язу башлана. Үземдән алып әйтәм, ошо эштә бик зур хабак алдым. Гомумән театр, кино сәнгате хакында минең үземдең уйлау һәм фикерләү кимәлем нык үсте. Иң беренче әдәби яктан, икенче сәнгать ягынан һәм тормышты аңлау ягынан. Иң һуңгы әлбиттә безгә бәләкәй генә әз зарплата алып эшләгән артистларга материал яктан да файда иде. Бына әле дубляж туктатылды. Ул бармай. Шулай булуга карамастан телевизорда безнең тәрҗемә иткән мультфильмнарны әле күрһәтәләр, куанып карап утыра. Был безнең артистлар өчен генә түгел, димәк, без балаларга киләчәк телде өйрәнү мәсьәләсендә ниндәйдер бер эш эшләгәнбез икән дип куанам. Әйе, Ин ысынлап та джунглида иң акыллы. Күптәр шулай ти. Бар. Минең хакка гына биргә хәбәр ебәрәм. Вардар, нисегрәк сабырдар әле. Хәзер түдегән. Мауглиның һәр ерәне тирәһенә кадарлык сәнескеләр етәрлек әле. Мотлак куасактар. Мотлак! Башкортсага тәрҗемә ителгән фильмдар министрлар кабинеты янындагы Баш кино видеопрокат дәүләт иҗтимагый производство идаралыгы карамагында. Башкортстанда күрһәтелгән бөтә фильмдар өчен җаваплы, үз эшен яхшы белгән кешеләр эшләй бында. Шаулап гөрләп торган кинотеатрларда, клубларда булган фильмдар меңәрләгән тамашасының күз нурын, күңел хисләрен яйып, арып-талып ошында кайтып төшә, дәвалана, ял итә һәм тагы яңа тамашачыларга юллана. Баш кино дубляждың күп фильмдарының сифаттары инде насарланган, тузган. Улар һәрберсе берәр экземплярда. Уларда безнең улы актердарыбызның Рим Сыртланов, Зәйни Игъдәүләтов, Арслан Мөбәрәков, Хусейн Кудашев, Ишат Юмагулов, Гөлли Мөбәрәкова һәм башкаларның уникаль тавышлары хаклана. Үзебезнең башкорт студиясе күбрәк башкорт телендә фильмнар чыгарса, бик менә халык шуны бит сорый. Кайчан барсаң да менә үзебезнең Башкортстан фильмнары кирәк. Ну, үзебезнең телдә. Все-таки дублер иткәч бит анда актер күренмәй, ул просто аның нигенә тавышы гына ишетелә.
Анда теге тәрҗемә иткәндә ниләр дә килеп чыга азрак, теге хаталар да шуңа күрә без уйлыйбыз менә үзебезнең студиядан күбрәк башкортча фильмнар чыкса, безнең менә прокат өчен, ул халык өчен шул хәтле әйбәтрәк булыр дип уйлыйм. Башкорт телендә иҗат ителгән яңа сыйфатлы фильмнарны без Башкортстан киностудиясеннән көтәбез. Башкорт кино сәнгатенә нигез салган режиссерлар Азат Иманаев, Малик Яхшимбетов, Әмир Абдразаковтарның эшен яшьләрдән Дамира Халитова, Булат Юсуповтар дәвам итә. У нас появились свои специалисты, которые в большинстве вернулись из Москвы и Санкт-Петербурга. Молодые, которые могут, мне кажется, по-новому, новым языком, новыми формами выразить сегодняшнему зрителю те проблемы, ту историю, которую пережил наш народ, и сегодняшние проблемы. А башкирский язык, он по-своему несет какие-то определенные уже задачи, какую-то мелодику. И поэтому, снимая на башкирском языке, мне кажется, мы только выигрываем от этого. И я считаю, что многие режиссеры должны стараться снимать на башкирском языке, потому что это, я считаю, что основа национального кинематографа. Когда разговариваешь на башкирском языке, то определенные, мелодика появляется, определенные повадки у героев. Потом открыл то, что конфликт, он иначе построен, чем на русском языке, на башкирском языке. У башкирского, мне кажется, более эмоциональные основы, как бы театр, у нас больше Шекспир, у русских больше Островский, поэтому здесь язык помогает более сильнее раскрыть и мелодику, и конфликт. Ну, хватит. Пакет тут пришел. Сен қолға алынды, Құрамша. Ты арестован, Курамша. Қайда бараға бұйыра? Куда идти прикажешь? Встать. Ты что, Тагир? Атла. Шагай. Башкортстан киностудияһы фильмдарды ике телдә, русса һәм башкортса төшерәсәк. Киноның тавышын куйганда, туган телдең матур һәм аңлаешлы яңгыравы төп принцип итеп алынган. О башкирском тексте это разговор особый. Еще работая на телевидении, я не раз поднимала этот вопрос, чтобы у нас фильмы шли на двух языках, на русском и на башкирском. Делали мы фильмы с переводом, но мне кажется, это должны быть отдельные тексты, чисто башкирские, чисто русские. И тогда это будет интереснее. Ведь вот башкирский язык, просто когда на башкирском, интереснее слушать, потому что актеры живут. А перевод, конечно, вроде бы и неплохо, но это уже не то. Я считаю, что надо нам обязательно дублировать на русский язык башкирские фильмы. Тогда это будет правильно, на мой взгляд. Изначально нужно на башкирском. Изначально на башкирском. Потому что авторы наши мыслят по-башкирски. Ысынлап та, башкорт кино сәнгате телевидение һәм матбугат ярдәменә мохтаҗ. Әле бөтә телевидение Голливудты рекламалай. Ә башкортса яңа фильмдар ошо агым арасында югалмаска тырыша. Киностудиябызның 50-нән ашу фильмы, нәфис, документаль һәм мультфильмдары хакында кем белә? Уларны бөтә Рәсәйдә тарату эше тора. Конечно, было бы лучше, если было больше режиссеров. Пока у нас работает 1-2, и они никак не могут создать, как говорится, полную палитру
того, что мы можем, что мы умеем, немножко выходит немного однобоко, когда работает 1 или 2 человека. Но я думаю, что самое главное, что нас уже знают, пускай даже не у нас, к сожалению, что вот в Уфе нас толком не знают, даже могут сказать, что у нас нет вообще мультипликации, могут сказать, потому что не видели. Но я знаю, что и в Союзе кинематографистов России, и в жюри различных фестивалей они знают, что башкирская анимация есть, и это анимация уже своим лицом. Мы стараемся делать фильм, когда мы его делаем, мы стараемся озвучить на башкирском и на русском. Вот, чтобы при желании могло, скажем, наше национальное население посмотреть фильм на родном языке. Ты кто? Спросил он. И что делаешь в моем лесу? Да, Алдар Косе. Обманщик и хитрец. Пришел в лес за травами. А ты кто такой? Я Жураля, хозяин этого леса. Я тебя, уважаем, съем. Ну, нет. Сначала попробуй догони меня, вот. Заманса аппаратура менән җиһазландырылган Башкортстан киностудияһының эшен яньләндереп ибәрү өчен яңа кадрдар гына кирәк. Без ВГИКкә барабыз, Петербург университет кино телевидениега барабыз. Күп урындарга барып, мәдәният министрлыгына барабыз, Рәсәйдән Мәскәүдә. Һәм менә үзебезгә махсус урыннар безгә бирәләр. Менә әйтәйек, быел Петербургка 6 урын бирделәр. Ул бит инде 6 егетне менә авылдан, каланан җыеп алып, без ошында укытабыз, өйрәтәбез ничә итеп экзамен бирергә. И менә Петербургның ректоры Белоусов Александр Антонович үзе килергә риза, хәрәйтендә 8 июльдә үзем килеп, үзем приемный экзаменда үткәрәм ди, кабул итүдә. Менә ул бит инде Башкортстан тарихында булмаган хәл. Кайы ректор әле килеп, үзе махсус рәвештә үзенең университетына укучылар кабул итә. Бит бөтенләй бушлайга. Менә әйтәйек, ошында бөтен киностудияда экзаменнар буласак, ректор үзе кабул итсәк, кешегә просто килеп кенә документларын күрһәтеп, экзамендарды бирә, хакер алха, әйтәйек, фақат өскә бирһәләр кирип китә ала. Менә шундый бит Петербургта уку минем сәйбе дур бәхет кешегә. Стипендия буласа, ятак бар. Профессорлар укыта, Эрмитажда дәресләр үтә. Шунда укып кайтып, ошында җигелеп биреп эшләмәскә. Башкортстан халкына 600-дән ашу фильмды башкорт теленә тәрҗемә итеп калдырган, туган телгә зауыгын арттырган, күңелен үстергән, баш кинодубляж урынлашкан йорт бүген бик ташландык хәлдә. Дубляж эше бүген бездә туктаган. Әмма Башкортстан телевидениеһының фондында хакланган бик матур башкортса мультфильмдарда, нәфис фильмдарда баш кинодубляж эше. Элек бит проблема Советского Союза была. Тел бирергә, һәр халыкка үзенең телен бирергә. Поэтому дубляж был организован. В Москве начал в 1946 году, и Мунда, оказывается, начал в 1946 году дубляж. Так что это было очень большое достижение в свое время. А хәзер, в общем-то, любой халык телде белә. Авылда да телде беләләр бит. Без телевизор карай, без калада телевизор карай, без театрга бармыйбыз. Улар да телевизор карайлар, театрга бармыйлар. Вот, пожалуйста. Поэтому считаю, что, наверное, не стоит даже. Но, конечно, какие-то шедевры брать, какие-то шедевры мировые брать и тәрҗемә итәргә, это, конечно, это классно. Это классно. Особенно, безгә шедевр, считаю, что тюркоязычные безгә очень близки по характеру, они похожи на нас, самобытность, вера, культура. Поэтому уларның дөньясы безгә якын. Кино сәнгатенең башкортса профессиональ тәрҗемәлә яңгырауына өлгәшкән, туган телдәге кино сәнгатенә ихтирам һәм ышаныс тәрбияләгән баш кино дубляж эшмәкәрлеге эзһез үтмәгән. Һәм был тәҗрибә онытылырга тиеш түгел. Фильм 1987 елда Казан киностудияһында башкортсага әйләндерелде. Режиссеры Акмир Нуретдинов, тауыш операторы Зәки Габдельянов, тәрҗемәсеһе Әсхәт Мирзаһитов, редакторы Раил Байбулатов.
Рольдерді башкортсаға әйләндерәләр. Таңсулпан Бабичева, Рифкат Исрафилов, Дариға Файзуллина, Фәйз Вахитов, Олег Ханов, Рашида Гандалипова, Рива Исхакова, Райса Сайфуллина, Марат Султанов, Абу Шахманов, Уалитов, Дилмухаматова, Каримов, Надыргулов, Уташев, Умаров, Ахмадуллин, Рахматуллин, Абдельманов.